Инде безнең чистарту 2 айлыгы башлана. Былтыр 700 меңнән артык кеше безнең белән катнашты. Быел төп субботникны без Балта бистәсендә, Адмирал бистәсендә үткәрәчәкбез, Казанда. Шуның өчен бөтен Татарстанда яшәүчеләрне, Казанда яшәүчеләрне шунда чакырабыз. Бу субботникларның, бу 2 айлык чистартуның нәтиҗәсе ул безнең өчен чиста Татарстан. Былтырга калсак, 98% нарушениеләрдә алар вакытында үзләренең хуҗаларын таптылар. Шуның өчен кайсы бер районда, 6 районда, Мөслим районы, Саба районы, Актаныш, Лениногорск, Теләче районында 100% бу инде бөтен тапкан нарушениеләрне вакытында чистарту без күзәтеп тордык. Шуның өчен быел да без шуны көтеп торачакбыз. Бу елда без татарстанлылар белән бик нык эшләячәкбез. 700 мең артык кеше китәчәкбез. Районнарда, муниципаль районнарда конкурслар үткәреләчәк. Мәктәп укучылары белән, институтта укучылар белән, студентлар белән, предприятиеләр белән без бу конкурста сюрпризлар әзерләдек. Шуның өчен 2 айдан соң без сезгә аларны күрсәтәбез.